Чираттагы кытлау хатыбыз шулай ук Ульяновск шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулаткы районы Югары Терешко авылында туып үсеп, бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче Шарафутдинова Наилә Рызвановна каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән тормыш иптәше Рәшид, кызы Диана, кияве Илдар, оныклары Элиночка һәм Аминчик, улы Руслан, тормыш иптәше Наташа, балалары Рөстәм ихластан котлыйлар. Яраткан хатыным, мин бик шат. Бүген сиңа әлеге тапшыру аркылы күзеңә карап әйтә алмаган сүзләрне җиткерә алуыма. Бәхетем син минем, йөрәгем түрендә яшәгән иң якын кешем. Кадерлем син минем, бердән-берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем язмыш биргәнем. Кадерле тормыш иптәшем, уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез, әбиебез. Син җирдә безнең өчен иң газиз, иң якын кешебез. Син балаларыңны тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Котлы булсын матур туган көнең. Бүген бик аз әле яшь әнкәй үзеңә. Җыерчыклар түгел, изгелегең нурлар сибеп тора йөзеңә. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез. Без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур үссен, әнкәебез, әбикәем. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын. Күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Наилә Рызвановна, әни белән дөнья ямлы, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләр. Шуңа күрә дә балаларыгыз янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы елмаеп торган әниләрен күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын әйтеп беткәнебезчә матур җыр белән дә тулыландыралар. Агачка